Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Салкыннар башланды. ГИМС хезмәткәрләре шәһәр администрациясе хокук саклау органнары белән берлектә рейдларга чыкты. Ноябрьнең соңгы якшәмбесендә әниләр көне билгеләп үтелә. Чалулар бәйрәмгә ничек әзерләнә? Салкыннар башлангач, ГИМС хезмәткәрләре шәһәр администрациясе хокук саклау органнары белән берлектә даими рәвештә җирле сулыклар ярлары буйлап йөриләр. Аларның төп бурычы балыкчыларның юкка бузга чыгуны юл куймау. Чөнки хәзер аның калынлыгы 7 сантиметрга җитми. Кайбер урыннарда хәтта су чыгып торган урыннарда бар. Әлегә гадәттән тыш хәлләре теркәлмәде дип хәбәр итә ГИМС хезмәткәрләрен. Исегезгә төшерәбез, калынлыгы 7 сантиметрдан ким булган бузга чыгу тыела һәм моның өчен акча түләргә туры киләчәк. В ходе патрулирования выявляется правонарушение, в том числе и выход на лед менее 7 сантиметров, за которые административным законодательством Татарстана предусмотрен штраф в размере 1500 рублей. Әгәр сезнең берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Ноябрьнең соңгы якшәмбесендә әниләр көне билгеләп үтелә. Бәйрәм алдыннан Сара Садыкова исемдәге залда барысы өчен дә рәхмәт дип исемләнгән концерт узды. Алар әниләр генә түгел, төрле өлкәләрдә дә уңышларга ирешкән үз һөнәрләренең осталары. Бу көнне балалары ватанны саклаган әниләргә дә рәхмәт сүзләре яңгырады. Теманы Айзилә Шаймөхәммәтова дәвам итә. Педагог һәм остаз елы кысаларында күп балалы педагог әниләргә чәчәкләр һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Мәсәлән, Эльвира Железнова инде 2нче ел 38нче мәктәптә тарих һәм җәмгыять белеме укыта. Шулай ук ул 3 бала анасы. Быть многодетной мамой – это очень здорово. Это трудно, конечно, но это большое-большое счастье. И когда ты работаешь учителем, тоже по-другому относишься к ребятам, которые в классе, да? Тоже их больше еще любишь. Еще больше ценишь. Тантаналы чарага күп балалы әниләр махсус хәрби операциядә катнашучыларның әниләре һәм башкалар чакырылган иде. Әни булу бик авыр түгел, бик җиңел. Балалар бергә тату үскәчтен, алар булышалар, бөтенесе дәген, бөтенебез бергә җыелышабыз. Бәйрәмнәрне, бөтен бәйрәмнәр бөтенесе дә бездә, мин дә булалар. Әниләр бәйрәмен һәр вакытта семья белән бергә үткәрәбез. Кызларым килә, кияүләрем килә, мине кытлылар, менә безнең кияүбез сугышта. Аның исән сау кайтуын теләп торабыз. Күңелле үтсен бәйрәмнәр, исән сау булып, балалар исән сау булсын, сугыштан кайтучыларны көтеп торабыз. Котлау сүзләре белән Үзәк район администрациясе башлыгы Эдуард Фәттахов чыгыш ясады. Чтобы все ваши надежды, мечты оправдались. Конечно же, хочется, чтобы дети... Бывает такое, что дети забывают, перестают родителям звонить, свои заботы, жены, мужья и так далее. Но хочется, чтобы дети больше внимания уделяли вам. Тамашачылар өчен биюләр һәм вокаль номерлар әзерләнгән иде. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хәбзи, яңалыклар. Иртәгә 25 ноябрьдә Чаллыда көзге авыл хуҗалыгы ярминкәләренең соңгы көне. Исегезгә төшерәбез, алар 9 сентябрьдән башлап эшләде. Фермерлар, аграрийлар, умартачылар һәм башкалар үз продукциясын 3 майданчыкта сата. Южный агросәнәгать паркы территориясында төзүче стадионы һәм ипподром янында. Соңгысында хезмәттәшемдә булып кайтты. Гүзәлия Хайдарова 2 ай элек кенә авыл хуҗалыгы ярминкәсендә катнаша башлаган. Ул Минзәлә районыннан килгән. 260 килограммнан артык сыер ите алып килгән. Продукцияны 1 килограммы өчен 480 сумнан 700 сумга кадәр бәядән сата. Без үзебез тотабыз малны, итләр төрле бәядән инде 480-нән башлап 500, мәктәләр 650, 700 кисәктәп сатабыз, бутлап сатабыз, төрле алучылар бар. Гүзәлия Хайдарованың сүзләрен башка фермерларда раслый. Әлфинур Кашапова авыл хуҗалыгы ярминкәсенә 50 тавык алып килә. Узган ел ул итне килограммы 280 сумнан саткан. Бәяләре үзгәрде, потому что хәзер ризыкларның бәяләре көннән-көн арта. Шуның өчен былтыр инде 250-дән саткан идек, быел 280, 300-гә әйләнде бәяләр. Сатып алучылар да бәяләрнең артуына игътибар иткән. Ярминкә бәяләре шул
Artık dememiz indi alabız bitinde. Mine koymaklar neler былтыр 120-130'dan aldık kapıladır. Şimdi 170-180 bile kegine soğutta. Ярминкага ешрак келерге тырышам одно сайын. Ит бәяләре безгә пенсионерларга кыйбатрак инде. Яшелчәләр базарга карый ишсезрак. Әгәр сатып алучылар бәйләрне күзәтеп барса, ветеринария хезмәткәрләре продукцияның сыйфатын күзәтә. Олар бу продукцияны башта килгәнче тикшерәләр, үзләрендә районда экспертиза үткәрәләр, шуннан соң документлар язып бирәләр. Шуңа инде бу продукция килер, бу безнең ярмаркага. Ярмаркада инде Чаллы вид службасы, шушы районнан вид службалары киләләр. Олар кабат карап җыйлар, чтобы бөтен әйбер продукция тәртиптә булсын, чиста, пөхтә, чтобы кешегә инде яхшыгына сыйфатлы продукция стәрләренә эләксен. Көзгә авыл хуҗалыгы ярминкәләре ябыла, әмма кышкылары ачыла. Яңа ел казлары дип аталган тематик ярминкәләр 16-сы, 17-се, 23-е һәм 24-нче декабрь көннәрендә эшләячәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Сыйфатлы кыйммәтле дигән сүз түгел, Яршалыда Белоруссия ая киемнәре күргәзмә ярминкәсе эшләвен һәм халыкны сөендерүен дәвам итә. Хатын-кызлар һәм ир-атлар өчен кышкы яки демисезон ая киемнәре, шулай курткалар, пуховиклар һәм дубленкалар сатып алырга мөмкин. Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге, элекеге балалар дөньясы бинасы. Иратлар һәм хатын-кызлар өчен баулы, беркетмәле, замуклы, кечкенә үкчәле һәм яссы табанлы ая киемнәре бар. Бирдә бар тик Белоруссиядә җитештерелгән табигый материаллардан эшләнгән ая киемнәре генә. Күннән шулай ук сарык йоннан эшләнгәннәре дә бар. Барысы да уйланылган, хәтта вак-төяккә кадәр исәпләнгән. Аяк үзенчәлекләре булган кешеләр өчен махсус эшләнгән ая киемнәре. Модель имеет водостойкую пропитку. Съемные стельки с легким анатомическим рельефом позволяют разгрузить суставы. Мех внутри натуральный, теплый, что не позволит замерзнуть вашим ногам. Подошва не пропускает влагу, имеет покрытие антилед, за счет чего они не скользят. Сатып алучылар төрле яшьтәге кешеләр, кемдер ярминкәдә беренче тапкыр, кемдер даими рәвештә килә. Барысы да ассортимент киңлеген түбән бәяләрне һәм сыйфатны билгели. Я выбрала внучки сапожки. Вот, мне они понравились, ну и цена приемлемая. Сапожки очень хорошие, как раз у меня ножка больная, и мягкая, и удобная, и самое главное, что на низкой подошве и не скользящая. Монда шулай ук өз киемнәре дә сайлап алырга мөмкин. Очень хорошее качество. Давно искал такую куртку. Вот случайно его нашел здесь. Купил и обувь, и вот эту куртку беру. Легкая, теплая. И очень удобные, и цвет очень прекрасный, которым сейчас всем нужно. Белоруссия ая киемнәре күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге, элекеге балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча эшли. Шолда халык ярминкәсе ачылды. Россиянең барлык почмакларынан һәм чит илләрдән меңләгән товарны 26 ноябрьгә кадәр генә сатып алырга мөмкин. Шолда халкын һәм шәһәр кунакларын Мегастро гипермаркеты янындагы павильонда 32-нче комплекс янында көтәләр. Әстерхан майлары имбирдән ясалган конфит һәм Иран тәмләткечләре кибетләрдә 20 төрле кайнар һәм салкын сул белән ысланган балык ерак көнчыгыштан кызыл улдык. Үзбәкстаннан шикләве һәм киптерелгән җиләк, җимеш Азәрбайҗаннан гранатлар һәм яңа сыгылган соклар, хуш исле яшел һәм кара чәйнең дистәләгән сортлары китерелгән. Матурлыкны, уңайлылыкны һәм җылылыкны бәяләүчеләр Фин үз киемнәрен, Россия фабрикаларының баш киемнәрен, ая киемнәре, Ират күлмәкләрен һәм хатын-кызларның стильле киемнәрен бәяли ала. Мода яратучылар табигый ташлардан бизә, Кырымның һәм башка төбәкләреннән табигый бизәнү әйберләрен сайлый ала. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Это свершилось! Камчатские деликатесы в Челнах. Цены от производителя. Чавыча, красная икра, белорыбица. С 27 ноября по 2 декабря. ТЦ на Пушкинской. 45-й комплекс. Успей купить куртку или пуховик за полцены. Весь ноябрь скидка до 50%. Магазин «Сибиряк», проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс, 12А. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка». 39 23 23.